Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulih Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ajma'in. 4-нче хадисне алырбыз бүген. Бу хадис безнең кагыла кешенең ана карнында үсеш чорларына, тәкъдиргә һәм инде кешенең шушы дөньяда ана карнында булганда инде шушы тәкъдире язылуы турында инде. Bu hadis bizden Abdullah ibn Mas'ud'dan kile an İbn Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radıyallahu anhu قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صادق المصدوق إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة دي Abdullah ibn Mas'ud ayta bizga Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eng dürüst sözlerini söylevşi Peygamberimiz aytdı di İnne ahadukum yujma khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan di Biz bilamiz bit endi agarda xotin bilan er jinsiy munosabatga kirgashini ularning tomchisidan bola yasaluna shushining 4 chori bordi. Payg'ambar eng boshdadi shushi tomchig'ina bo'ladi. Ya'ni kishi tomchi holatindagina bo'ladi. Shundan so'ng 40 kun o'tgachdi u uyushgan qonga aylanadi. Summa yakunu alaqatan misli zalik. Shushi tomchidan 40 kun o'tgach shushi uyushgan qonga aylanadi. Summa yakunu mut'atan misli zalik. Tag'in 40 kun o'tgachdi endi bo'ldi. Shusha it kisagina aylanadi endi. Summa yursala ilayhi malak fayanfukhu fihi ruh. Shundan so'ng farishta keladi. Ham jon iriladi endi. Ham olimlar aytalar, mana shu 4 stadiyani o'tgach bolaga 120 kun dilar endi jon iriladi endi. Ham shusha farishtadi Alloh taolaning amri bilan endi va yu'maru bi arba'i kalimat. Alloh taolo shusha farishtani jibara o'zining amri bilan bikat bi rizqihi va ajalihi va amali va shaqin aw sa'idin de. Ham shusha farishtadi shusha ona qornida 4 oy vaqtda bo'lgach endi farishta yozib qo'yadi narsadi rizqindir. Ya'ni ko'pmi oshi yashagan ko'pmi aning rizq bizning ikki turliga bo'linadi. Birisi endi tan rizqi bilan biz narsa oshimiz ishamiz, ikkinchisi jon rizqi, ya'ni ilm. Iymoni bizning quvvatligi, unda diniy ilm, unda dunyoviy ilm, jon rizqi endi yozila shulay ko'pmi bo'lacak, u ilmini ni darajada bo'lacak ham shulay bunda tan rizqi ko'pmi oshi yashab, ul necha tonna rizq oshi yashab, necha tonna suv yashab, bitinisi shu yozilacakdi. Anlar endi Aның әҗәле язылады. Ягъни ничә яшь яшәячәк. Анда 90 яшьме, 100 яшьме, 80 яшьме, 70 яшьме яки туганда ук үләчәкме бөтенесе шушы язылачакты инде. Ва амалихи һәм эшеди. Ягъни бу дөньяда эшләнә торган эшләре язылачакты. Яхшы изге гамәлләр эшлеме, ул кем булып эшләячәк, яки инде әшәке кеше булып гынахлы эшләр эшләячәкме инде бөтенесе шушы язылачакты инде. Ва шақин ау сағин хам шулай язылачакты. Ул кеше бу дөньяда бәхетле буламы яки бәхетсез буламы? Шушы 4 нәрсәне фәрештә җан иргәндә язып куя шушы балага инде. Аллаһ Таала әмере белән, ягъни тәкъдир. Тәкъдир. Шуңа күрә менә без инде анабызның карнында 4 ай булганда безгә Аллаһ Таала инде шушы фәрештәне җибәреп язып куйган инде. Ничә ел яшәячәкбез без? Ни ризык ашаячакбыз, ни күпме ашаячакбыз инде. Һәм инде бәхетле булабызмы, бәхетсез булабызмы, бөтенесе язылып куйган инде. Моны берничектә инде үзгәртеп булмый инде. Һәм тагын ни файда әйтәләр галимнәр шушы хадистән, әгәр дә балага да җан өрелгән булса, мәсәлән 4 ай 120 көн булган булса, җан өреләйме? Һәм шушы бала үлеп туа икән инде. Бу балага да нәрсә юып, кафенләп җеназа укырга кирәкти. Чөнки аңа җан өрелгән кеше хөкемен алган була инде. Күрәмме? Үле балаларны китерәләр икән, без сорарга тиешбез инде. Җан өрелгән күпме көн булды мәсәлән? 120 көн булдымы, 4 ай булдымы? Һәм инде әйтәләр, әгәр дә 4 айдан әзрәк булган булса, мәсәлән 3 айлык кына булган булса инде, ул вакытта җан өрелмәгән була. Ягъни ул кеше хөкемен алмый инде. Аны гадәти юмыйча җеназа укымыйча гына күмеп куялар инде. Инде
4 айлык булса, тагын кабатлый, моңа исем кушыла, кафенләнә, жуына һәм җеназасын укып инде күмәргә тиеш булабыз инде. Һәм икенче файда чыгаралар. Шушы җан перелә икән инде балага, хатын кызга аборт ясатырга ярамый. Чөнки бу кеше үтергән гынаһ ала. Чөнки ул җан өрелгән, ул кеше инде. Ул кеше. Шуңа күрә җан өрелгән булса, 44 ай үткән булса, бу харам булып тора хатын кызга баланы төшертү инде, аборт ясату инде. Шушы хадистән, шушыңа таянып, галимнәр шушындый хөкемнәр чыгаралар инде. Берсе күмү, җан өрелгән баланы, икенчесе шушы аборт ясату хөкеме инде. Ягъни төшерү баланы инде. Шуннан Пәйгамбер саллаллаһу дәвам итеп әйтә: "Фаллаһу ләзи ла илаһа гайруһу" ди, хәмдә Аллаһ белән ант итәм дә, аннан башка хакыйкый илаһ юк ди. "Инна ахадукум ли'амалу би'амали ахли al-jannati hatta ma yakunu baynahu wa baynahu illa zira'" ди. Хәмдә дөреслектә ди, хаклыкта ди, берегез ди җәннәт әһле гамәлләрен кылыр ди, хәтта ди шушы җәннәткә керергә бер зира, ягъни бер ничек диләр әле? Бер терсәк ара калыр ди җәннәткә керергә ди. Әмма ләкин нәрсә ди? Фаясбиqu алейхи алкитаб фаямалу би'амали ахли ан-нар фаядхулуха ди. Хәмди аның язган тәкъдире өстен килеп чыгарда ди, ул җәһәннәмгә керер ди. Ягъни нәрсә дигән сүз бу? Кеше яшәгәндә, мәсәлән, ул исламда яшәр, намаз укыр, әмма ләкин мәсәлән үләргә берничә көн кала, Аллаһ сакласын да күферлеккә кирип, Аллаһны инкар итеп, имансыз үлеп китәргә мөмкин. Һәм мондый мисаллар бик күп булды тормышта. Мәсәлән, бер галим, исемен оныттым инде, башта ул бик көчле ислам галиме була, бик күп китаплар яза, бик күп исламга чакыра. Ахыр чиктә менә шушы хадис ничек әйтә, үләр алдыннан берничә ай кала, Аллаһ юк дип бөтен нәрсәне инкар итеп, күфрлек хәлендә үлә. Менә бу ул Сауд Арабстаннан була инде галим, үлә инде Эмиратта инде, Гарәп әмирлегендә инде. Шушы имансыз килеш халәттә үлә инде. Ахыр чиктә киләләр, әйт ла илаһа иллаллаһ, юк, мин аңа ышанмыйм инде, бу бөтенесе ялган инде. Шуңа күрә без әлхәмдүлилләh бүгенге көндә мусульманнар, әмма ләкин тәкәббүрләнеп йөрергә ярамый, чөнки иртәгесен нәрсә буласын белмибез. Шуңа күрә без дуа кылырга тиешбез. Пәйгамбер саллаллаһу ничек өйрәтеп калдырды безгә? Я муқаллибал кулуб, сәббит калби аля диник. Я калебләрне буручы ди, калебимне диндә ныгытсаң инде дип, Пәйгамбер саллаллаһу һәр вакытта да дуа кылган һәм безгә шуны әмер итеп калдырдылар. Без һәр вакытта да шушы дуаны онытмыйча кылырга тиешбез. Я муқаллибал кулуб, сәббит калби аля диник. Калебләрне буручы Раббым бер Аллаһ, калебимне диндә ныгытсаң инде дип. Чөнки без белмибез иртәгә кем булабыз без. Бу әлхәмдүлилләh бүген намаз ахырлары, Аллаһ сакласын, иртәгә имансыз да булырга мөмкин. Моны бер Аллаһ белә. Бик күп булды шундый ниләр, ситуациялар дигән, мәсәлән, Мәдинәдә укканда тоже бар кайбер шәкертләр философия белән, шундый фәннәр белән кызыксынып китеп, вообще динне калдырып, шушы фәлсәфәгә дигәндә керешеп, динне калдырып, диннән чыгып киткән кешеләр булды инде, шәкертләр кире кайтып киттеләр, динне ташлап инде. Шуңа күрә бер кайчан да менә 100% үзеңә ышанып йөрергә ярамый. Әлхәмдүлилләh, мин мусульман булам дип уйлам. Чөнки әл-әъмәл би-хаватим диләр. Гамәлләр ахырына карап бәяләнә ди. Шуңа күрә мен бик каты игътибарлы булырга кирәк, һәм сорарга, Аллаһтан сорарга кирәк. Шушы мусульман халәтебездә үлем бирсәң иде дип. Һәм шулай ук кеше мунафиқ та булырга мөмкин. Мәсәлән, ул бөтен нәрсәне күрсәтеп йөри, намазлар укыган булып, уразалар тоткан, әмма ләкин йөрәгендә нәрсә ышанып бетмәскә мөмкин. Ул фәрештәләрне кем күргән бар? Ул кыямәт көне анда кем булганы бар? Ул җәһәннәм белән җәннәтне беребез дә белми дип, монда әзрәк кенә шик була икән инде. Аллаһта шушы шиге өчен Аллаһ сакласын, шушы изге гамәлләр кылса да, үләр алдыннан вообще диннән чыгарып китергә мөмкин. Шушы имансыз хәлдә үләргә мөмкин. Шуңа күрә монда бик сакланырга кирәк, һәм һәр вакыт дуада булырга кирәк. Һәм шулай ук وَإِنَّ أَحَدُكُمْ لِيَعْمَلُ بِعَمَلِ أَهْلِ النَّارِ һәм шулай ук бер кеше җәһәннәм гамәле кылырды. Ягъни гомере буе бузыклыкта, гынаһлы гамәлләрдә эшләрде инде. Шундый начар тормыш белән яшәде. Әмма ләкин хәтта ма якуну бәйнәһу ва бәйнәһу илля зирахты. Хәтта уйларбыз ди, шулай бер
терсәк сыман гына җәһәннәмгә керергә вакыт калган дип инде. Бик якын булган җәһәннәмгә керергә, шундый арагына калды. Һәм инде шушы тәкъдир өстен чыгып, җәннәт әһелләреннән булыр ди. Бу нәрсә дигән сүз? Тегенең капма-каршысы. Гомер буе бузыклыкта яшады, әмма ләкин Аллаһ Тәгалә тәүфыйк биреп, соңгы елларында, соңгы көннәрендә ул намазга басып, бите гынахларына тәүбә кылып, күбрәк изгелекләр кылып, җәннәткә дә керергә мөмкин. Шуңа күрә менә кешеләрне бер кайчанда котыртырга, нитергә ярамый. Гомер буе эчеп жүрде дә, һәм мәчеткә йөри башлады дип, бер кайчанда кешене кимсетергә, котыртырга ярамый. Бәлки Аллаһ Тәгалә кичерер шушы гамәлләрен һәм җәннәтне итеп куярга мөмкин. Шуңа күрә бер кайчанда кешеләрне маскылларга, көләргә ярамый. Бездә бит бик таралган кеше мәсәлән анда яшь вакытында шулай тәртипсез йөрде дә, картайгач мәчеткә килгәч, калганнан яшьтәшләре көләләр: "Эй, син яшь вакытта шундый, шулай булдың анда, хәзер нәрсә чистаранырга уйлыйсыңмы?" дип көләргә ярамый кешедән. Чөнки Аллаһ Тәгалә тәкъдирендә язган, шулай итеп яшәгән, ахыр чиктә әлхәмдүлилләh тәүфыйк биреп инде хидаяткә басып, туры юлга басып, яхшы гамәлләр кылып, җәннәт әһле булырга да мөмкин. Шуңа күрә менә бу бик мөһим мәсьәләләр. Һәм тагын бу хадистан чыккан файдалар, без бик каты куркырга тиешбез. Бу ахыргы бездән ничек үлүебездән бик каты, чөнки сахабалар гел үзләренең иманнары өчен курыкканнар. Шушы икейөзлектән, нифаклыктан, ахыргы тормышлары ничек бетәчәген. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям бит әйткән, теге мунафиклар исемлеген язып биргәч бер сахабага инде. Сахабалар килеп сорый торган булганнар: "Минем исемемдә юкмы анда? Минем исемемдә юкмы анда?" дип инде. Чөнки шул хәтле курыкканнар икейөзлектән. Теге сахаба бит инде әйтә, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтергә кушмады дип инде. Әйт кенә, бармы юкмы дип кенә гел беләселәре килеп йөргәннәр инде. Чөнки шул хәтле курыкканнар ул икейөзлектән. Хәтта аларга Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям кайберләренә җәннәт вәгъдә иткән булган инде, алар яшәгән вакытта. Шуңа карамастан да курка торган булганнар иманнары өчен, шушы мунафиклык өчен, шу икейөзлек өчен. Һәм шуңа күрә без дә куркырга тиешбез. Шушы изге гамәлләрем кабул булдымы икән, ахыргы көнемдә нинди халәттә үлермен икән дип, без бик каты борчылырга, куркырга тиешбез. Хәтта кайбер сахабалар әйтә, анда төннәрен җылап чыга торган булганнар: "Эй Раббым, бер Аллаһ хәерле үлем бирсәң дип инде." Һәм Аллаһ субхана тәгалә шушы дуаны гел сорыйк. Тагы икенче дуасы бар: "Я мусаррифул кулуб, сарриф калби аля таатик." Шулай ук: "Эй Раббым, калбләрне бурып торучы Аллаһ, шушы үзеңдә итаат итүдә калбымны ныгытсаң иде" дип, шулай ук бу икенче риваяттә килә, шушындый дуаны да кыла торган булган Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям. Шушы ике дуаны да кылырга кирәк инде. Калпларны үзгәртүче Раббым бер Аллаһ, беренчесе шушы динеңдә ныгытсаң иде, һәм икенчесе үзеңә итааттә ныгытсаң иде дип, шушы дуаларны безгә кылырга кирәк инде. Һәм Аллаһ субхана тәгалә һәрберебезгә дә хәерле үлемнәр биреп, соңгы сулышыбызда да ла илаһа иллаллаһ кәлимәсен әйтеп, хакыйкый мусульманнар булып үләргә насыйп итсен. Безне һәрберебезне дә кафирлектән, имансызлыктан, нифактан сакласын иде. Һәм һәрбер кылына торган гамәлләребез ихластан, Аллаһ ризалыгы өчен генә була күрсен иде. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллямның сөннәтенә муафиq булсын иде. Һәм һәр вакытта да менә шушы ниятләребезне төзәтеп, шушы дуаларны кылып яшәргә насыйп итсен иде. Субханакаллаһу бихамдика ва ашһаду ан ла илаһа илля анта ва астагфирука ва атубу илейк.